Жырлап үттен данлы көрәшкерем, жырлап келдім тормыш языма. Соңғы жырым палач болтысына башны тіткан келеш языла. Жыр иретті мені хыр яшарға, хам ойлерға күйі ир болып. Гөмерім менің манлы бір жыр еді, өлмәм да яңғырам жыр болып. Ыллар итем саас игәр сиби китин, үрі Аллах бұқырғыға сыл жабын, көрәбін палач қаған сибик сугаттин, бұ кариес ирабын суруябын. Пел я весеннюю свежесть почуя, пел я, ступая за родину в бой, вот и последнюю песню пишу я, видя топор палача над собой. Песня меня научила свободе, песня борцом умереть не велит. Жизнь моя песня звенела в народе, смерть моя песня борьбу прозвучит. Сен сау булып, татарлар белән бергә, әле үзебезнең шактый зур эшләрне башкарырга язсын. Общественная деятельность, мы опираемся именно на вас, не на равнодушных людей. Поэтому спасибо и коллегам, и всем, кто здесь участвует. Бик зур рәхмәт сезгә. Барыгызны да Казанда, Татарстанда көтәбез. Чын күңелдән һәм аерым сәламнәрне һәм котлауларны Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары, Бөтен дөнья татар конгрессының милли шура рәисе Шәһрәзи Васил Габдулгаязов исеменнән җиткерәм сезгә.